Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Папа, siz biz инде татар әдәбиятында үсеш юк, укучылар татар китапларын укымый, татар халкы әдәбияттан китә бара дип уйлаганда гына кинәт әдәбият дөньясына сез килеп кердегез һәм бәлки бу өлкәне сез актарып та атмагансыздыр, ләкин ниндидер дулкынлану сизелде. Халык, бигрәк тә хатын-кызлар ябырылып сезнең китапларны укый башлады һәм мин үзем дә шулар рәтендә сез үзегезнең иҗатка менә мондый мәхәббәт, мондый игътибар көткән идегезме? Беренче китапны чыгарганда. Беренчедән әйтергә кирәк, мин әдәбиятка киләм дип килгән кеше түгел. Шундый бер авыр мизгелдә утырып яздым да, миңа кемгә дә булса кирәк булыр дип уйламадым. Яздым да, миңа шул ятты, күршеләр алып чыгып киттеләр. Бер 60лап кеше укыганнан соң мин эзләп таптым. Булай язу турында хыялланган кеше түгел мин. Элек тә язып караган кеше түгел. Һәм монда инде шушы әйбер килеп чыккачтыр инде берсен язып бетерү белән мин язмыш сынауга тотындым. Бу үзенә күрә бер шөгыль булып китте. Тормышның күпмедер дәрәҗәдә үзенә-үзе үзгәреп китте. Менә шушы авыр эштә эшләгән кешегә бу ничектер үз тормышыңны үзгәртү иде. Миңа кызык булып китә. Ә булай да кем өчендер дә язган кеше түгел мин. Менә шундый кызык мизгелләр килеп чыга. Мин үзем дә аңламыйм, ләкин мин яза башлаган вакытта минең тормышымда бик авыр мизгел иде. Менә шушыннан котылу дип аңларга кирәктер. Ходай Тәгалә үзе миңа юл бирде. Утыр дигәндер инде. Ә булай мин язучы булырга хыялланган кеше түгел. Шулай да 40ка җитәрәк бу тормышның нәрсәсендә булса үзгәртергә кирәк дигән хыял бар. Ничектер менә бер төрле тормыш уже эшлибез, ашыйбыз, яшибез. Но без теге заяга менә вакытны ашап теге эшләп кенә яшәүнең ниндидер миңа уже кызыгы юк, уйлана башлаган бу тормыш булай барырга тиеш тү. Мин бер файдасыга яшим кебек. Эшлим, балалар да үстерәм итәм, ә нәрсәдер җитми иде. Менә шушы җитмәгән әйбер шушы үзенә-үзе килеп кирде бугай акырсы. Мин үземне шуның белән коткарып калдым. Сезгә ул вакытта ничә яшь? Миңа ул вакытта 48. 48 тулган иде. Мин 2 ай эчендә беренчесен яздым да, ул черновик килеш, мин аны күчереп язмадым. Чөнки мин аны кемгә дә булса кирәк дип уйламадым. Күчереп язмам, шуңки черновик килеш 540 бит ул кулдан кулга йөрде. Төзәтелмәгәндә, интелмәгәндә. Аннан соң шушы язма сагынырсың мин булмам битеп белән безнең эшебез буенча инде сөйләделәр шушы фаҗига турында. Мин шул көнне тегене язып бетереп берничә көн генә үткән иде. Мин кайтып утырдым язмыш сынавын язарга. Шушы безнең эшебез буенча, техника безопасность буенча безгә шушында шундый хәл булган, шушы Таһир образы миңа шуның белән килеп керде. Анысы да бик тиз язылды. Күрәсең, гомер буена ниндидер әйтәсе сүз җыелганмы, тәҗрибә җыелганмы. Миңа бер кыз, 17 яшьлек кыз үзенең әйберсен җибәрде укырга. Ул язган әйбер. Шуннан 17 яшьлек баланың язган әйберсе әле, ул яшьлек белән теге бүтән проблеманы аңлап бетермәенчә язылган. Шуңа күрә мин үземне дә уйлыйм, аның орнына үземне куеп карадым да, 17 яшьтә мин бер нәрсә яза алмаган булар идем. Халык моны кабул итмәгән булар иде. Папа, шулай да менә китап, сез әсәрегезне китап итеп бастыргансыз. Сезне моңа кем күндерде? Ничек сез китап итеп тә чыгарга кирәк икән дигән уйга килдегез? Ишеткәчтән бер авылдашыма барып җитеште, аннан соң әле ул аңа чаклы кемдер әйтте, йөртмә моны булай итеп, алып бар бер җиргә. Фәүзия апа Байрамова миңа әйтте, алып бар бер җиргә, бастырган, йөртмә булай итеп, ничә йөртәсең моны булай итеп дип инде. Синең үз укучың булачак диде ул.
Һәм ул инде, конечно, тарих белән шөгыльләнгән кеше, политика белән, шундый зур кеше миңа нинди дә булса бәя бирер дип уйламадым да инде. Аның эше әйбер укып та утырмас дип уйладым. Әмма ләкин ул аны бик тиз укып чыкты да, йөртмә була итеп, синең үз укучың булачак дип үзенең фатихасын бирде. Аннан соң мин эзләп киттем Майдан журналын. Майдан журналына булса да апарып кара әле диде инде. Мин ботинка савытларына салып алып киттем шушы ниләрне, ике әсәрне дә нигә Майдан журналына китергәнем. Аннан соң аны Айгөл Әхмәтвәлиева укып караганнан соң ул аны редактировать итәргә алынды. Җавап әйдә без моны эшләп карыйк әле дип инде. Мен үземдә аптырадым, неужели моны берәрсе укыр инде дип инде. Язучылар бит инде ана ничек язалар, мин бит инде язучы түгел, яза да белмим, ничектер шушы үз күңелен бушатыр өчен ничектер язылган бит инде ул. Шулай да кемгә дә булса кирәк бул, мин шуңа аптырадым. Кемгә дә булса кирәк булыр инде ул дип инде. Кемдә булса укыр микән дип. Мин беренче ошо Айгөл әниткәшенче апа китап итеп чыгарайык. Мөмкинчелегең булса дип инде. Как раз безнең 50 яшьлек юбилей җитәдер. Мин шунда бер редакцияны таптым да 100 дәнә генә чыгардым. Ул шул хәтле кыйммәт. Аннан соң китапларның бәясен барып карадым кибеткә. 40-60 тәңкә торадыр ул вакытта. Татар китаплары 40 тәңкә, 60 тәңкә торадыр. Ә минеке 200 тәңкәгә төште. Менә шул әйбер мине куркытты да инде. Бу хәтле кыйммәт китап. Аннан соң менә ул сарафанный радио дигән әйбер кызык нәрсә. Без юбилейдә үзебезнең шушы үзем китапларны өләштем бит инде, кунакларга өләштем диттем инде. Аннан соң миңа әйттеләр инде безнең шушы кемнәрдер арасына апарган әле магазинга. Магазинга алып барган кит моннан 40-50 тәңкәлек китаплар сатылмай, синең китабың кем алсын диделәр име. Ә шулай да кешеләр килеп эзләп сорай башлагач, кибетләр үзләре сорап алдылар. Китереп кара әле, может сатылыр дип. Шулай итеп үзеннән үзе юл алып яшәп киткән китаплар. Булай мине нәрсәгә дә бер нәрсәгә өмет итмәм. Минем үземнең эшем бар, ике кулга бер көрәк. Ирләр арасында 40 ир-ат безнең нидә инде кабин саладырык. Пенсия чыкканчы мин шунда эшләдем. Язучы булырмын дигән бер нидә уй башыма килгән булмады. Халык сорай башлагач, уже мин инде эзләп киттем Казанны. 9-нчы елда мин 1000 дәнә шушы ике китапны бер итеп чыгарганмын. Ике әсәрне. Һәм ул сатылып биттеме? Мин курыктым инде бу китаплар кайда өелеп ятыр микән? Кая куярмын микән? Кемнең бәдрәфендә ятыр микән? Ул бит инделек шулай инде. Шуннан бу китапларның бәясе кыйбат кеше нитер инде миңа да кыйбатка төшәме. Шу барбыр халык ала башлады, кеше бәясеннән тормады. Беренче мәлне генә возмущаться иттеләр инде, кыйммәт дип инде. Но миңа ни күпмегә төшкән, мин шул бәягә бирдем. Кибет бит үзе өсти, үз бәясен, кибетләргә дә яшәргә кирәк. Шуңа күрә мин инде бу китапларның 1000-е сатылып бетте шундук. Мин аптырадым инде, тагын чыгара кирәк микән, тагын чыгарга туры килде. Менә хәзер инде китаплар 8 тапкыр кабатланып чыктылар. Папа, әсәрләрегезгә сез бит инде күңелегезне бушатам дисез. Әсәрләрдә. Нинди энергия көчегезне бирәсез. Менә бу керткән көчегез, энергиягыз сезгә кире укучылардан җылы мәхәббәт булып әйләнеп кайтамы? Сез аны тоясызмы? Менә уйласаң, хәтта җылыйсы килә. Нык кайта. Менә миндә 3 папка халык катлар ята. Кемнең анда язмышы, кемнең нәрсәсе име? Шул хәтлек менә авыр язмышлар белән килә. Аннан менә очрашуларга йөрибез бит инде. Халык шул хәтлек от всей души килә. Анда берәүндә куып китермәйләр. Берәүндә көчләп тә китермәйләр име. Шул хәтлек кешеләр белән очрашкан вакытта кешеләр биргән сораудан хәтта менә шул сорауга җавап эзлисең.
аны кайткачта сен уйлыйсың эми. Һәр вакытта син мен ни өчен очрашуларны яратам, когда ответы вопрос менә җавап сорау бара, уртак теге аралашу барган вакытта кешеләрдән килгән сораулар үзләре тагын бер сорауга җавап эзләү, ниндидер бер процесс башлана. Бу әйбергә ничек җавап табайм дип әйме. Бу ничегрәк микән соң чынлап та дигән уйга киләсең. Кайларда гына булма, менә шушы 9нчы елларда әле йөрмәм. 10нчы елдан башлап, наверное, йөрим. Очрашуларга 150гә якын очрашу үткәрелгән. Башкортстан, Татарстан, Оренбур, менә яз көне үткән язда булып кайттык Мәскәүдә. Спектакль белән баргач, анда тоже Мәскәүнең китапханәләре, татар диаспорасының китапханәсе оештырды очрашу. Анда да кеше күп булмаса да белгән кешеләр, кем белеп өлгергән, шулар килгәннәр иде. Шу хәтлек ул библиотекалар тоже шушы китапларны таба алмагачтан, каяндыр газеталардан, интернеттан күчереп язып, үзләре китап ясап, кешеләргә шулай итеп укыталар. Китап таба алмадык диләр инде. Шушы нидән, интернет бит инде бүтән китапларны, китап чыгу белән интернетка тагалар минем китапларны. Моны миннән сораган кеше, моның белән кем ничек тели шулай куллана. Менә шушы интернеттан күчереп алып, үзләре китап ясап, шулай итеп халыкка менә шушы ни белән Мәскәүдә әле китапларга татарлар бар, йөри анда да чират. Китаплар китте. Сириягә бер ел килеп алдылар. Шунда яшәгән татарларга дип алып киттеләр инде. Аннан соң Китайдан берсе әйләнеп кайтты инде. Кем кайда ташы китаплар бар читкә тарала. Аннан менә бу Сибир якларына, Ирак Сибир якларына без инде сорап язалар, посылка белән җибәрәбез. Тагын кайларга, кайда татарлар, безнең әле Башкортстан, шушы Оренбурлар, ниләреме, аларда татар китаплары җитми, юк бит ул. Башкортстанда вообще юк татар китабы. Менә шу Уфага җибәрәләр безнең Казанда чыккан китапларны. Дальше анда китаплар юк татарча. Башкорт китаплары, татарча китаплар юк. Монда эшләсәң, эшләргә эш күп. Йөрергә, мен инде шушы елларны бүтәнесен йөрдем очрашуларга. Менә хәзерге вакытта инде еракка, бик еракка йөри алмыйм, чөнки йөртергә машина кирәк, водитель кирәк моның өчен. Шуңа чаклы кызым 2 ел йөртте. Мен аны эшеннән чыгарып үземә водительгә алдым. Аңа чаклы әтисе белән йөргән идек. Әтисе киткәннән соң кызым белән йөрдек. Вакыты булганда улым йөрде. Менә шуңа күрә бу хәзер улым эшеннән китә алмый, кызым бәби алып кайтты. Хәзер йөрергә бик возможность юк. Якын тирә авыллардан килеп алалар. Килеп алалар, китереп куялар. Шуңа күрә халык белән очрашу, халыкның мәхәббәте әйтеп бетергесез. Очрашу бетә 2 сәгать, 3 сәгать бара. Очрашу бетә, халык таралмый. Тагын нәрсәдер көтеп, өмет итеп утыралар. Теге ни көтеп утырасыз дип кайбердә сорыйсың инде. Тагын бер нәрсә сөйләгез әле диләр, я тагын бер нәрсә укыгыз әле диләр. Шуңа күрә кайдадыр нигә баргачлар инде кешеләр киләләр үзләренең шул хәтлек җан җылылары белән, кем наз киен, кем конфитен, кем нәмәсе менә җитеп булса да киләләр инде. Шуңа күрә халыкны нык тоям. Әгәр дә шулай булмаса, мин моны туймасам, мин бу эшне алып бармас идем, мин аны ташлар идем. Шуңа күрә китаплар җитмәгәнлеге аркасында китаплар 8 тапкыр кабатлап чыгардым мин аны. Инде тиражының бәясе инде 100дән артты. Бәясе түгел, ни саны инде 100дән артты. Шуңа күрә хәзерге көндә дә очрашуларга халык көтеп тора. Бәләкәй генә авыл, анда 10 кешеме, анда 5 кешеме, 30 кешеме мин барам, чакыралар икән барам. Зифапа белән беренче китабыгызны бастырганнан соң, һәм ул халык арасына кирип киткәннән соң, икенче әсәрегез туды бит инде. Икенче әсәрнең тууның сәбәбе нәрсәдә иде? Менә шушы халыкның укыганын күреп яздыгызмы сез? Әллә сезнең чираттагы тапкыр тагын күңелегез тулып, чираттагы әсәрне яздыгызмы? Икенче китабы менә шушы тагында менә шушы килеп юк, халык өчен дә түгел, ни өчен дә түгел, әле ул вакытта үзем өчен генә язу иде, күңел бушату иде. Шушы килеп чыкканын карале, бу булай икән бит, карале шушындый фәҗига туган, кара шундый кешеләр бар икән бит. Икенче китап әле ул кеше өчен язу түгел иде. Үзем өчен. Өченче китап көтеп узган гомер инде, мин аны анда да кеше өчен дип нитмәдем. Мин шул хәтлек китабыңны яраталар, нитә, мин бит Шаллыдан чыкмаган, минем вакытым юк.
Мен шушы эшемнән йөгерә кайтам, кайбер очрашуга шул эштән соң я эш арасында йөгереп барып киләм. Эш белән ниткән вакытта син халыкка күпме мин кирәкмен дип уйлап утырмыйсың. Син эшеңдә кирәксең. Төп эшең бар, гаиләң бар. Бу бит инде хобби гына әле ул язу дигән әйбер. Мин икенче китап чыккачтында, хотя икенче китап шул 9-нчы елда ук Уфада Кызыл таң газетасында лауреат исеме алды. Мин анда да әле бу халыкка кирәктер дип китап язарга утырма. Туган, яни шул һәрвакыт тормыш үзе ниндидер этеш бирә. Сорау туа, син шуңа җавап эзлисең. Карале бу ничек микән дип инде. 3-нче китапны мин инде как бы әзрәк аңлый башладым, халык көткәнен. 4-нчесен бәхеткә юл кыя, мин инде аңлаешлы рәвештә яздым. Менә халык өчен, чөнки сораулар туды. Һәрбер әсәрне язып беткәчтән сорау туа. Ни өчен кирәк? Ник яздым мин моны? Һәрбер китапның ахырында шундый сорау туа. Ник яздым мин моны, ник кирәк булды бу? Шушы үзең биргән сорауга үзең җавапны эзлисең. Сагынырсың, мин булмамны беткәчтән, мин үземә шундый сорау бирдем дә, үзем дә аптырап калдым. Ни әйтергә теләйм соң мин моның белән? Шул вакытта җавап килде: артыңнан гөлләр үсеп калсын. Кешегә рәнҗеп яшәмә. Кешегә үч тотып, рәнҗеп яшәгән кеше үзе тормышта ямьсез була. Ул алга китми. Шуңа күрә мин сөмбелне гөлләр утыртып, ул киткәннән соң, мин киткәннән соң гөлләр чәчәк атсын. Мине чәчкәгә карап, матурлык белән искә алсыннар дигән. Менә шу позитивны да мине битерәсем килде инде. В любом случае, менә һәрвакыт әсәрне отрицательный геройларны да колакларынан тартып яхшылыкка тартасың. Чөнки исән кеше нәрсәдер эшли ала үзе өчен. Үлгән кеше берни дә эшли алмый. Исән кешенең мөмкинчелеге бар. Үзгәртергә теләгән кешенең. Теләмәгән кешене шул ки бер җирдә таптана инде. Апа, сезнең әсәрләрне укучылар ни өчен ярата дип саныйсыз? Татарда язучылар юк дип әйтеп булмый. Татар язучылары бар. Әсәрләрдә чыгып тора, китапларда басылып тора. Ни өчен сезнең әсәрләрне аеруча ярата укучы? Беләсең, менә мин инде зур, әллә нинди бөек әйберләр яза алмыйм. Мин кагылдым только гаилә темасына. Миндә только гаилә. Шуңа күрә, бәлки бу ниша буш булгандыр. Бу урын. Гаилә темасына язу китапта буш булгандыр бәлки. Без бит инде язучыларның нисен карыйбыз, алар бөеклеккә, киләчәккә, ниндидер зур, тирән, нидә алырга тырышалар. Мин бүгенге көнгә проблеманы гына күтәрәм. Әллә тирән фәлсәфәгә кирмичә, бүгенге теманы, бүгенге менә шушы безнең замананың бүгенге сорауларына гына кагылам. Бәлки кешеләр бүгенге көн белән кызыксынадыр. Ничек күп кеше депрессияда, кеше тамак тук, өстәлләр сагылып тора, кием дә җитәрлек. Шул ук вакытта безнең нәрсәдер җитми, күңел нәрсәдер эзләнә. Без чыгып юл таба алмыйбыз. Менә бәхеткә юлны кайда язган вакытта мин аңлаешлы рәвештә яздым. Ике гаиләнең нисен алып, ни өчен хәзерге заманда безнең балалар бездән үстенлек алдылар. Элек ата-анага табыну иде. Без борылдык та, без балаларыбызга табынып яшибез. Без балаларыбызны гына алларына күтәрә башладык. Шуңнан да балалар уже өстенлек ала башлады ата-анадан. Монда менә атаң, менә анаң дигән әйберне күтәрергә кирәк. Әти кеше гаиләдә баш булсын. Без теге ирләрне битереп атмыйк. Ничек тә булса гаилә башлыгы булып ирләр торсын иде. Хатын-кыз көчле, хатын-кыз үзе алып бара бөтен дөньяны. Һәм шул ук вакытта барыбер әйтәсе килә, ирләр баш булсын иде. Ирләр дилбегәнне тотсын. Без теге хатын-кызга рольне биргәчтер инде хәзер кемнең кулында роль, шуның кулында дөнья дигән кебек. Хатын-кыз телиме, теләмиме көчле булды. Әмма шулай да ирләр көчле булсын иде. Тегенчеге ир сыртында булсак иде.
деген тілекте. Бу шулай булсын өчен без балаларны ничек тәрбияләргә тиеш? Ир баланы менә ничек тәрбияләргә киңәш итәр идегез? Менә әйтәм бит, ир баланы әти кеше тәрбияләсен иде, ата влияниесе булсын. Гаилә башлыгы булырлык ир бала тәрбияләргә көчле ир кирәк. Без бит инде хатын-кыз үзебезчә, без жәллибез, ир бала булсын, кыз бала булсын, без жәллибез, без аны теге уф итеп торабыз инде. Каты сүзле әти кеше булса, ирләрчә булыр иде бит инде. Элек бит инде шулай булган. Моннан бер 30 еллар элек менә без авыл балалары, если ир кеше өйдә юк икән, берәр нәрсә сорап керә икән, хатыннар әйтәләр, ир өйдә юк, ир кайткач керерсең. Хәзер ирләр әйтәләр, хатын өйдә юк, хатыннан сорарсың. Менә ничек урыннары белән дөнья үзгәрде. Без моны телибезме, теләмибезме, бу шулай. Хатыннар машинага утыралар, кайтуга ашарга пешер дип, төянеп чыгып китәләр базарга. Алар кайтуга, хатыннар эштән акча эшләп кайтуга, ирләр өйдә ашарга әзерләп торырга тиешле. Менә әкренләп дөнья менә шулай үзенә үзе борылып хәзер туктады. Мин моны күрмәгән әйбер түгел, күргән әйбер. Күргәнгә күрә әйтәм мин аны. Авыл җирендә хатыннар сөт савалар, машинага төйләр, иртән чыгып китәләр киенеп, машинага утырып. Иргә кычкыралар, ашарга пешереп тор. Өйдә малны кара. И все, менә хәзер шушы юксаң элек бит аны ирләр шулай дип чыгып китә торган булган. Эшкә киттем, өйне караган дип. Хатын-кыз эш юк. Нәрсәдә булса эзли. Нидә булса дөньяны, малны туйдыра, бала-чаганы туйдырырга кирәк. Хатын-кыз эзли, хатын-кыз югалып калмый. Ирләр эш юк дип җырлап торалар. Менә бу әйбер күп очракта белгенлеккә төшерде безне. Менә бу урында инде сезнең шәхси тормыш турында сорыйсы килә, сезнең язмыш турында. Сез Башкортстанда туып үскән ханым, Чаллыга сезнең нинди язмыш җилләре ташлады? Монда сез нәрсә белән шөгыльләндегез? Мин килдем 78 елда шушы Чаллы шәһәренә КАМАЗ төзелешенә. Безнең ул вакытта бит инде вербовка бар иде. Теге төзелешкә, бу төзелешкә кемнәр БАМга китте, кемнәр мин килгән вакытта халык Москва Олимпиадага китәдер. Әйдә безнең белән Олимпиадага яшьләр бик күп киттеләр. Без монда 5 кенә кеше килдек. Шуның бише безнең берсе Нижнекамскида, берсе Ульяновскига китте, аннан бер пар калдылар. Мин калдым инде шушы Чаллы шәһәрендә. Мин инде уйлыйм, язмыш эзләп килгән бездә шушында. Кем Мәскәүгә киткән булса, минем язмышым нинди булыр, монда калгач та минем язмышым нинди булды. Дип менә әгәр дә киткән булсак, башкача булыр, бәлки Мәскәүгә китеп барган булса, әмма ләкин шушы да калу, монда килгәннәр мәңгегә дип килделәр, БАМга киткәннәр вакытлыча барып акча эшләйбез дип киттеләр бит инде. Шуңа күрә без инде монда килгәннәр мәңгегә дип килгәнбездер. Мәскәүләрдән, Мәскәүдә Олимпиададан соң да бик күпләр кайттылар бит. Без инде моннан бер кайда китәргә җыенмадык. Чөнки мин монда тормышка чыгып, 2 бала үстереп, шушында менә хәзер быел 40 ел була минем Чаллыга килгәнгә. 40 ел шушы шәһәрне башта стройка маляр булып эшләдем, кондукторда булып эшләдем, теге диспетчерда булып эшләдем. Эшнең төрлесе. Соңгы 12 ел инде менә шул электромонтажниклар белән бергә кабель салуда булдым инде. Кеше белән аралашу, менә кабель салган вакытта Ират белән эшлисең инде. Аның бер нәрсә юктан гына булмый. Төзелештә эшләдем, бригадада, менә үткәнгә әйләнеп карыйбыз да, без шундый бәхетле чорда яшәгәнбез. Шундый бәхетле чор булган безне, чөнки менә төзелештә бригада тәрбияләгән безне. Бригада кешедән калмышмый, кешедән кимхур булмый. Бер нәрсә булса, хәзер безгә собрание ясарлар, шунда ук собрание үткәреп алырлар, тәрбия дәресе шунда барган. Аннан соң менә бу ирләр белән эшләгәндә тоже Ират психологиясын аңларга, якыннан күрергә туры килде. Миңа бу яза башлагач барсы да кирәге чыкты. Тормышта просто былай гына бер нәрсә дә булмый.
аның киреги чыга экен. Кудай Таала билмей йөртмидер дейм мен. Иш авыр булса да, ошондой авыр иштер эшлесем да, ул вакытта шушы китап чыгарыр үчүн зур акчалар керек инде. Бүтүн эшлеген акча зарплатасы эбети, бүтүн эшлеген акча семьяның бүтүн акчасы, гаиле тапкан бүтүн шушы китапларга кетедир инде. Ну әйтәсе килә инде Кудай Таала үзе шулай йөрткәндер дип. Һәм сезнең әсәрләрдәге образлар да, геройлар да менә шу тормыш тәҗрибәсеннән алынгандыр шулай. Бүтүнесе дә менә әйтәм бит, язмышсынан бүген сөйләделәр, мен кич кайтып язырга утырдым уже. Багана башында янып үлгән ир турында. Бу электриклар турында индеме? Кайткан көнне шул көнне яза башладым мин аны. Шуны озакта тормай, менә Әлфия кебек, аның тормыш иптәше кебек кеше белән очрашырга туры килде. Менә ул юлында Ходай Таала үзе очраштырып тора. Аннан соң тукта теге кеше бар, бу кеше бар. Аннан нидән шушы безнең универсам кырыенда җыелышып утырган исерек бомжлар. Алар үзләре килеп керделәр. Кайбердә аптырыйсың, бу сюжет үзеннән-үзе өстәлгә килеп төшкән кебек. Әмма ләкин син бары тормышны күзәтмичә, җирдәге дөньяны күзәтмичә бер нәрсә нитә алмыйсың, шушы күңелең белән туймаенча. В любом случае, менә китапны язган вакытта җылы-җылы язасың. Ул шуның белән кешегә барып җиткерә. Ничек мин кичергән, кешеләр тоже шулай кичерәләр. Ул кичерешне. Чөнки мин бүтән ниемне бирәм шунда. Бүтән ниемне салам шунда. Шуңа күрә кеше мине аңлыйдыр дим мин. Гади телдә теге әдәби телләрне бик белмәгәч, аннан соң бер бар, минем туган ягымда туган тел башка бит. Һәркемнең туган ягының үзенең туган теле бар. Местный диалект дип текманы мине башка телне белмәгәч, мин үземнең телемне укыям. Ансы, конечно, редакторларга ышанасың инде. Бу сүзне монда аңламыйлар дигән әйбер юк. Мин чөнки аны белмим. Кайбердә миңа әйтәләр, бу башкорт телеме, татар телеме дип инде. Аны минем телем, минем туган телем, минем авылымның теле. Шуңа күрә нидән. Но беләсезме, аның бер плюсы бар. Безнең бит арада менә шушы татарча укый белмәгән татарлар. Күпмесе шуларның инде оказывается аңлап була, укып була. Мен әйтәм, син укып караган. Без бит сөйләм телендә язылган. Ул сөйләм теленә гади телдә язылган. Укып караган. Син үзең күндергәнсең. Мин урыс мәктәбе битте, мин татарча укый белмим дип әйтеп. Син бит, мен әйтәм, сөйләшә беләсең татарча. Менә шуның белән күпме кеше миңа килеп рәхмәтләр әйтә. Аннан соң нидән русчасы юк бит китапның. Татарлар җылы-җылы укыйлар, безнең дә укыйсы килә, русча бирегез диләр. Ана минем хәзер өстәлдә ята, менә моның калыны русчага тәрҗемә ителгән Көтү узган гомер. Менә аңа хәзер яхшы редактор кирәк. Ул тәрҗемә ителгән. Монда менә безнең Чаллы ягында инде рус нисе белән Челнинский известия таныштырып бара, алар инде 5 ел бастырдылар 4 китапны да. Үзләре тәрҗемә итеп рус телендә. Әле күптән түгел генә спектакль булды. Сагынырсаң мин булмам. Барган инде нигә әнине алып бардым спектакльгә. Шушы минем беренче китап буенча. Шундый залда күп рус милләтләре утыра. Мин әйтәм, анда перевод бар. Тәрҗемә белән, кнопкалар белән нигә колакка тыгып тыңлыйлар. Көләләр, җылыйлар. Ана мине чыккан вакытта булар мине эләктереп алдылар инде. Бүтән китабыбызны укыйбыз, спектакльгә беренче тапкыр киләбез. Хәзер безнең Чаллы театрын карасаң, шуга күп яшь парлар йөри. Яшь парлар. Руслар күп йөри. Киләләр анда, син торасың, пока торганда безгә ни кирәк дип инде сразу перевод белән кире утыралар. Яшьләр күп йөри. Бездә бүтән җир менә Чаллы шуның белән аерылып тора. Килгән кеше күзгә бәрелә яшь парларның, яшьләрнең йөрүе шушы театрга. Сифапа, Чаллы татар шәһәреме? Әйтмәсем. Сез килгән дәврдә... Без килгән дәврдә Питачукка барсаң гына чиста татар икән дип аңлыйдыр. Яңа Питачукка барсак, татарлар бер җиргә җыеладыр, әйме? Кичке 11дә татарлар Питачукка җыела. Урыслар уже кайталар, Питачукка татарлар киләләр.
Ну дөнья гөрләп торадыр, ул вакытта именно татарларның күплеге күренәдер, шушы пятачокларга барсаң инде, эме. Ә булай бригада ниде 2 генә рус кешесе бар, утырмагыз, гөр татарча сөйләшеп торганнар. Без шуларга подстраивались. Русча сөйләшәдер. Үзебез инде әйтәдер инде, читенсенәдер инде үзебезнең телдә сөйләшергә беләбезме, юкмы? Вата җимрә, шул алар теге утырмагыз, это неуважение. Хәзер уйлыйбыз да инде, ничек алар өйрәнмәде микән безнең телне, без аларныкын өйрәндек бит дип. Бер яктан карасаң, битне. Без аларныкын өйрәнгәнбез, алар безнекен өйрәнмиләр менә. Өйрәнмәгәннәр, өйрәнмиләр дә аны. Шуңа күрә, күп милләт миңа калса, олгая килә үз якларына кайтып киттеләр. Шуларак кебек тоела. Туган якларына кемнәр кайлардан килгәннәр кайтып киттеләр дә кебек тоела инде. Хәзер буталып бетте инде, аңлашылмый хәзер. Ул вакытта беренче елларда килгәндә катнаш никахлар ул хатлык түгел монда. Хәзер бит катнаш никахлар күп. Бөтен нәрсә буталып бетте. Тагын бер сорау, Зифа апа, сез монда да әйттегез, мин бит язучы түгел дип. Һәм башка интервьюларыгызда укыганда мин һәрвакыт игътибар итәм, менә миңа син язучы түгел дип әйтәләр язучылар. Мин бит язучы түгел дип әйтәсез. Дөресен әйтик, ачыктан-ачык сөйләшкәндә, татар язучылары сезнең яза башлауны һәм әдәбиятка керүне кабул итеп бетермәде. Профессионал язучы түгел дипме инде, белмим нинди сәбәпләр беләме, бәлки шулай ук шул тирән фәлсәфи, тарихи, зур темаларга кереп китмичә, бүгенге көндәлек тормышны язгангадыр. Сезнең моңа мөнәсәбәтегез нинди? Менә язучыларның сезне бәлки кабул итмәвенә, ләкин минем әйтәсе килә, сез бик популяр шәхес алар арасында, һәм аларның бер генә җыелышы да сезнең әсәрләрне, сезнең иҗатны сөйләшмичә узмый. Менә бүгенге көндә. Хәтта язучылар союзында да. Әмма алар сезне якын китермиләр дип күрәбез без. Безгә читтән күренә. Мин аларга үпкәләм. Беләсезме, менә гомер буе, мин беләм кешеләрне гомер буе язучы исеме алырга теләгән кешеләр бар име. Алар хыялланганнар язучы булырга, алар язганнар, алар тырышканнар. Мин язучы булам, мине нитеп признавать итегез дигән миндә андый әйбер юк. Менә мин сөйнәм, әгәр дә бер әсәрне чыга алсам, ерып чыга алсам шул әсәрне, мин шул вакытта сөйнәм. Аннан соң китап чыккач куркып калам, нәрсә дип әйтерләрне, кабул итәрләрме, юкмы? Менә ул куркыта тоже. Халык кабул итәрме? Менә шул әйбер генә минем борчы, теге язучылар кабул итмәй икән, теге насильно мил не будешь. Аларның эше. Мин беркемне дә нитмим дә. Әмма ләкин менә үзем хәзер теге язучылар, кайбер язучыларны укый, элек мин укымам. Мин әз укыдым. Укыганнан да хәзер онытылгандыр. Мине әним бик ярата укырга. Хәзер дә бик ярата. Менә 80 яшьтә ул, ул китапларны сорынча укый. Бияна минем 88 яшьгә була, ул тоже бүтән газеталарны, ниләрне укып бара, укырга ярата. Әйтергә кирәк, безнең әле төп укучыбыз картлар. Картлар. Biz аларның нигенә колак салмаенча, алар эркек язучыларын да укыган, алар хәзерге безне дә укыйлар, Һәм шул ук вакытта аларның реакциясе, алардан килә тегеннән моннан сүз ишеттерәләр, балакаем, тагын яза әле дип инде, Шул ук вакытта кайбер язучының нисен теге болгап та ата инде минем теге утыра шунда ни топылмай, теге главный сюжетка барып җитә алмый, я героин һаман таба алмый, укый. Шул вакытта укучыны беренче 2 елда тотып калсаң каласың, мин шуны аңлыйм. Тотып кала алмыйсың икән, китап менә югала дигән. Аның или герой башында кертергә кирәк, чтобы кешене тотып калыр өчен. Күп очракта шулай. Менә ул теге табигатьме, бер 10 бит язалар, сине укыйга ялкып үтәсең, Ул бит зур хезмәт. 10 биттә языр өчен ул зур хезмәт. Аны мин күз алдыма да китерә алмыйм. Шуңа күрә мин үземне язучыларга үпкәләмим дә, мин алар белән үземне тиңләмим дә, Менә минең Фәнис Яруллинның көндәлекләрен укыганнан соң, мин аның китапларын актарам, укыштырам, Менә кайда язучы. Мин алар белән бер рәттә баса да алмыйм. Мин үземне алар белән бер рәттән куймыйм да.
Мин алар белән тиңләшмим дә. Алар зур язучылар. Алар шул хәтле көч салганнар име. Менә Гомәр Башировны да әле теге көнне әнимә биреп җибәрәм. Әйтәм, менә синең бала чаклар укыган. Гомумән мин шушы иске китапларны карыйм да, аларны яңадан күтәреп чыгарып рекламировать итәргә кирәк. Чтоб яңадан укысыннар. Алар тегендә калганнар, алар онтылганнар. Менә нинең Фуат Садриевның Таң җиле неме? Мин очрашуларда һәрвакыт менә укыгыз, хатын-кызлар өчен бик кирәкле әйберләр бар анда дип бирәм мин. Халык хәзер эзли башлады шуны. Таң җиле кайда бар? Китапханәдә табырга буламы? Каян табырга була? Аны Фуат абый инде үзе яңадан кабатлап чыгарган иде. Мин аны укып чыккач кына аңа башын ахырына чаклы укырга кирәк. Аңнар өчен бу хатын-кыз өчен язылган әйбер. Шуңа күрә мин аны менә үзебезнең Башкирия кайткан вакытта мин үзебездә алып кайтам Нәбирә Гыйматованы алып кайтам шул ук вакытта Вахит Имамовны да алып кайтам. Укырга теләүчеләр күп, но юк китап. Мин үзебезнең шушы Татарстан язучыларын алып кайтып шунда таратам. Мин аны Казанга барган саен китаплар җыеп алам. Китаплар җыеп алам. Менә минем монда юк, чөнки менә мин аны Башкирия кайтам, мин китапханәләргә, ниләргә бүләк итәм. Юкса язучыларны анда белүче юк. Фәнис Яруллинны бик Башкирияның теге чигенә нисә, бу яклары может беләдер. Но Башкирия бит ул зур, аның теге яклары аны ишеткән кеше юк. Шуңа күрә менә мин аның көндәлекләрен дә алып кайтып, таныштырып, очрашуларда күпмедер дәрәҗәдә рекламировать итеп, шушы язучыларны яңадан кайтарыр идем, халыкка укырга. Алар менә онытылып барылган ниләр, һаман Тукай дибез инде, Тукайны да әйбәтләп аңлатып бирмәсә, аның бик кызыклы җирләре бар, но аны бөтен кеше дә теге кырлай белән генә шикләнә кебек күп кешегә. Аларны шуга ачык матур итеп рекламировать итәргә кирәк. Фаил Шафигуллинны мин алып кайтам, яратам. Мин аны бөтен җирдә хикәяләрен укыйм, кешегә таныштырам, шул ук вакытта бүләк итеп китәм. Аннан соң шигырьләрдә алып кайтам. Мин безнең Чаллыда инде көчле шагыйрьләр Айрат Суфиянов бар, аны бик көчле шагыйрь. Әлфия Сиддикова инде күп премиялар алган кеше инде. Исемнәре бар аның. Шул вакытта менә Кадир Сибгатның китаплары чыкты, аның да тоже шигырьләрен укыйсың. Менә очрашу вакытында укырга кирәк. Шул әйберне не просто менә бу китап бар дип, аның арасыннан топ кызыклы җирләрне укыса, кеше дальше үзе эзләп укый. Шушы шигырьләрне кайткачтын, ниткәсен алып укыйга, халык уже менә шулай дип ябыша китапларга. Укымыйлар түгел, китап укыйлар. Элекеге буын укый, элекеге буын яшь буынга укыта. Менә карале, нинди кызык. Кызык җирне укырга, ташларга дальше бала үзен укысын. Менә мин кызымны шулай укырга өйрәттем. Иң кызыклы җирне укыйм да, яртылаш ташлыйм. Аннан соң тукта, ни булды микән? Бала үзе кызыксынып укырга тиеш. Ана шу бер кызык җирне укып күрсәтергә кирәк. Мин шулай аңлыйм. Татар теле дәресләре тигәсендә барган вазгыять белән танышып бардыгызмы сез? Хәбәрдармы? Мин моны ишетеп торам, минем чөнки аныгым рус инде, рус булса аларга татар дәресе керәдер. Хәзер вообще керми. Татар дәресе керми аларга. Менә шушы нидән соң туктаттылар, пока бер нәрсә дә билгеле түгел. Ул мәйтәм укымыйсызмы? Юк, укымыйбыз, ул дәрескә йөрмибез дә инде. Но шулай да менә теге татар илендә яшәгән минем бәләкәй оныгым бар тагын неме. Ансы безнеке дигәнчә. Ничек өйрәтергә, ничек саклап калырга. Менә мин шушы күршеләрем азәрбайҗаннар, үзбәкләр, ниләр ничек үз телеңне саклап калырга дигән вакытта менә шуларны күзәтсәң, туйларга, уздырган ашларга, шу Коръән ашларына ниләргә алар балаларын берсендә калдырмыйлар. Алар балаларны үзләре белән алып йөртәләр. Менә шушы кызыклы әйбер алар бит күреп үсәләр. Менә шундый мәҗлесләрдән калдырмаска кирәк балаларны. Әгәр дә алар белеп үсәргә тиешләр, бу бәйрәм ни хакына җыелган, бу бәйрәм ни өчен. Мин нидән Москвада туйда булырга туры килде, безнең бер энемнең кызы күйгә чыкты. Шул Мәскәүдә туйның икенче көнен без әйтә, давай үзебез чалып барабыз.
Икенче көнгә беренче көнне игълан иттек. Конечно, бик шикарный рестораннан итән әзерләнгән үзләренең ишет зур коттедж. Без шунда икенче көнгә өстәлне үзебез әзерләдек. Үзебез әзерләдек тә мин алып бардым Түбәтәй, Акъяулык. Без үзебезчә шушы урысларга туйна алып бардык икенче көнне. Ничек беләбез, шулай алып бардык. Но именно татар элементларын кертә. Кодага кидердек Түбәтәй. Кодага яулык япты. Без аны аксакал итеп куйдык, гаилә башлыгы итеп куйдык. Ул шундый кызыклы булды. Без иртән тукмаш пешереп, татарча аш пешердек, бәлешләр тыктык. Алар шул хәтле кызыксынып, менә кабул иттеләр. Азак кодага әйтә, какие у вас красивые обычаи. А у нас женято, мы ничего не знаем, диләр. Уже үзләренең ниләрен онытылган. Без бүтән нин йоласын китереп, икенче көнне шул туйны алып баргачтан, менә аларның безгә отношениялары бүтәнләй икенче. Ничек безгә дә үзебезнең элеккеге ниләребезне кайтарырга соң? Алар да онытканнар, тоже белмиләр. Без шушы нидән соң, аннан мине аның тугачтан, без татарча нитеп, киленем Марҗа, улыма олылап, мулла чакырып уздырдык инде. Киленгә дә әйтмәдем, килен матур күлмәгән киеп, матур ялын бәйләп килгән дидем инде. Кодагый нидән кичәдән соң инде, какие красивые обычаи, какой красивый праздник сделали для детей. Менә как мы ничего не знаем, мы все забыли. Менә шуңа күрә, менә бу без нәрсә эшли алабыз үзебезнең телне саклап калыр өчен. Только гаилә. Мин теге ниндидер зур политика турында сөйләшә алмыйм. Мин шушы күрәм, гади кешеләр үзләренең өйләрендә үз телләрен белән сөйләшеп, шушы үз йолаларын саклап калсалар. Бу нәсел башлыгы моннан да тора, кемдә булса көчле, менә анда да кирәк, көчле ират кирәк. Үзенең нәселен дәвам иттерә тора, үз нәселен саклый тора. Шуңа күрә мин әйтәсем килә инде, безнең үзебез гади кешеләр шушы үзебезнең хотя бы үз йортыбызда, үз өебездә саклап кала алсак, үзебезнең милли ризыкларыбызны, үзебезнең милли бәйрәмнәребезне, үзебезнең телебезне, без шуның белән дә хөкүмәткә ярдәм итә алабыз, телебезне саклап калырга. Башка Кадырова язучы түгел диләр. Диләр икән дисеннәр. Әмма ләкин бит шушы минем гади генә китапны укыганнан соң син укый аласың. Шу мен Марат Кабировка да әйткән, бәйтәм, сине аңлар өчен миңа 2 тапкыр укырга кирәк. Ул гади генә язучы түгел, ул зур язучы. Шуңа күрә менә аны аңлар өчен әле башта мине укып чыгарга кирәк. Минең китапларны укыйлар, теге газетадагы сатам аламны гына укыган кешеләр. Менә шул кешеләр килделәр. Чөнки мин авылларга барсам, менә кешеләр киләләр, җыелалар. Мин гомердә газетадан башка бер нәрсә укыганым юк иделәр. Шушы газетадан соң әле шушы китапка тотынганнан, значит, алар зур язучыларны да укый алачаклар. Мин монда как трамплин гына. Син шулай уйламыйсыңмы? Килешәм. Тастан соңгы сорауым калды, Сифапа. Хәзер менә китап укучыларның соңгы буыны яши дип әйтәләр. Менә, ягъни мин, бәлки миннән яшьрәк кешеләрдер. Минем балалар инде китап укымыйлар. Берничек тә укыта алмыйм. Сез килешәсезме менә соңгы буыны, татар китабын укучының соңгы буыны яши дигән сүз белән? 2 ел элек мине чакырдылар Башкортстанга студентлар алдында БГПОда чыгыш ясарга. Мин шуга куркып бардым, бу укыган халык грамотный. Нәрсә дип әйтермен инде дип инде. Шуннан булар чыгарганнар инде, почему безнең студентлар укымыйлар безнең классикларны? Кадыровны укыйлар төннең буена, почему классикларны укымыйлар дип инде. Но опять-таки шушы әле гади генә мин укыганнан соң, может, алар классикка тотынылар. Ни өчен менә миңа әле ничәдер буын бар укыячаклар. Алай ни түгел. 10нчы класслар белән очрашуда булганым бар, арасында шундый кызыксынучылар бар. Аннан 3нчы ел Бөгелмәдә очрашуда булдым техникумда. Политехнический техникум инженерлар әзерлиләр гел җегетләр генә.
зур техникум, зур актовый зал, шыгырым тулы безнең татар егетләре. Араларында кызлар әз, но ишеткән ата-аналар да килгәннәр инде очрашу. Зал шыгырым тулы. Шушы бу безнең шушы татар телен укыткан укытучыдан торды буга инде. Ул балаларын шундый итеп әзерләгән, шылт иткән тавыш юк. Bütün kitaptan bütün üzüklәрне уйныйлар, җырлыйлар, нәрсә бар? Üzüklәрне уйныйлар, нинди җыр кергән шул җырларны җырлыйлар, үзләренчә bütün нине әзерләгәннәр. Аннан шунда уже кайтыр алдына инде сырып алдылар да, "Зифа язмышсыннан җылы-җылы укыдык." Менә ул егетләр. Укытучы әйтә, бер укучым ди әйтә ди, "Мин бу китапны саклап, балаларыма үскәч укытачакмын" дип әйтеп ди. Тормышта нинди ялгышлар була, балаларны ничек саклап калырга, менә бу китап кирәк миңа дип әйтте. Менә бер 100-200 кеше арасында бер кешенең шушы сүзе дә миңа җитә. Монда мин инде ул укытучыга шу хәтлек рәхмәтлемен. Менә Бөгелмә техникумы, менә исемен оныттым хәзер. Очрашуларның төрлесе була. Папа әдәбиятта шулай да нинди татар әдәбиятында кайсы өлкә әлегә менә беренчектә әлегә буш дип әйтә. Буш. Менә сез хатын-кызлар өчен язармын дип әйттегез. Мин монда килеп кергәч тә сез минем китапны ирләр укымый дип әйтәләр дип әйттегез. Менә шул өлкә буш түгел микән? Кемдер килеп керә аламы менә хәзер егетләр өчен, иратлар өчен язарга? Иратлар өчен мин хатын-кыз өчен генә түгел, мин бөтен гаилә өчен язам. Ни өчен менә иратлар алар үзләренең эмоциясын күрсәтергә куркалар алар, әйме? Очрашуда бит ирләр киләләр, пышылдап кына колакка әйтәләр. Җавапа җылы-җылы укыдым. Минем тормышым монда бит менә мин кылган хаталар да бар дип, әйме? Ирләр укымый түгел, укыйлар. Просто башта хатыннары укый. Аны теге җылай-җылай укыйлар да, аннан соң ирләр аптырап бу ни укый икән дип ирләр дә тотыналар укырга. Ирләр китапханәчеләр белән иткән вакытта китапханәчеләр әйтәләр, ирләр укыйлар, киләләр. Казанда кайсыдыр бер библиотекага, Казанның теге башыннан килә библиотекага, әллә бер 10 тапкыр килеп алды инде шул вакытта 2 генә китап бар, бер адәм килә. Шуны килә дә ала дип инде. Мин язган вакытта bütün гаилә өчен язам, чөнки аның анасы да бар, әбисе дә, бабасы да, баласы да, ата-анасы да бар. Мин әйтмәсәм, хатын-кыз гына өчен генә дип. Ни өчен? Һаман бер ялгызлар түгел бит инде. Иратның да теге ни өчен менә бер очрашуда бер егет сорай, егетме ир кеше мин 30лар тирәсендә җавапа, ничек шулай бәхеткә юл кайданда Дилә ирен гафу итеп кабул итә алды. Алай булмый бит. Но безнең сорауны ничек куябыз бит? Сорауны куябыз икән, ничек гаиләне сакларга? Минем төп куйган нем сорау, ничек гаиләне саклап калырга? Ничек шушы синең ни хакың бар баланы ятим итәргә? Менә шушы сорауларга җавап эзләргә кирәк. Һәркем нинди сорау бирә менә? Әсәргә. Мин куйган мондай сорау. Шуңа җавап эзләгәнмен, ә син нинди сорау куясың? Аны кабаттан килеп уйлаган вакытта, мин ул вакытта җавап бирдем инде. Ничек карыйсыз, бердән-бер калган бала белән гаиләне сакларга, бер балаңны булса сакларга кирәк. Кылган хатаны бит үзеңә аңларга кирәк. Үз хатасын үзе аңлап гафу иткән кеше алга китә ала. Һәр вакыт кайбер кешеләр бар, гел менә кемдер гаепле аның проблемасында. Только үзе генә түгел. Ул үзендә бер гаеп тә күрмәй. Кемнәрдер, ана тегеләр гаепле. Шуңа күрә менә ул кеше бер кая да китә алмый. Ул тормышта үсә алмый. Изләнгән, гафу иткән кеше миңа калса үзендә үстерә. Башкаларга да юл ача. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.